Татарстан китап нәшрияты оешуга 100 ел. Бу уңайдан Яшел Үзәннең татар милли китапханәсендә иҗат кичәсе узды. Шәһәрдәшләребез белән очрашуга күренекле татар язучылары килгән. Китап бәйрәменнән безнең репортаж. Шулай күчереп алырга мөмкин. Яшел Үзәннең татар милли китапханәсендә бүген бәйрәм. Язучылар һәм укучылар очрашуы. Шунсы икеләтә шатлык. Кунакка безнең якташларыбыз килгән. Жанлы аралашу, сөйләшү нигездә әһәмиятле даты Татарстан китап нәшриятының 100 еллыгына багышлана. Күренекле язучылар белән аның бүгенге көне турында әңгәмә корабыз. Китаплар бастырыламы, нинди теләкләре бар? Ул бушлай басыла. Мин мәсәлән үзем кесәмнән чыгарып бер китабымны да бастырганым юк, андый мөмкинлегем дә юк. Чөнки китап бастыру бик кыйммәт ул. Искиткеч кыйммәт. Аның әгәр нитеп аласың икән, төзетәсең икән сметасын, ул бик кыйммәткә чыга. Ул безнең кесә күтәрә торган түгел. Шуңа күрә минем фәкать китапларым нәшрият көче белән, ярдәм белән чыккан китаплар. Файлны кадәр шулай. Хәзер тиражлар бәләкәйенде. Менә шунсы кызганыч. Язучылар сыйфатлы китаплар чыгарылуын билгели. Татарстан китап нәшрияты гасыр дәвамында үзенең төп максатына тугры кала. Күп санлы китаплар аша укучы күңеленә илһам һәм дәрт сала алган. Язучыларыбызның томнары кайта. Менә соңгы әле кайтты яңа гына китап. Безнең Мәдинә Маликованың яңа китабы кайтты. Шулай ук Айгөл Әхмәтгалиеваның Хәния исемле китабы. Укучыларыбыз менә шул әдәби әсәрләрне бик яратып укыйлар. Татарстан китап нәшрияты бер урында таптанмый. Укучылары белән элемтәдә булу өчен яңа заманча ысуллар эзли. Иң беренче эшләре аларның булды инде татар әдипләренең әсәрләрен инде интернеттан алып уку мөмкинлеге тудыру сайтка кирип, икенче аларның зур башлангычлар, зур эшләре ул аудио китаплар чыгару. Республикада язучылар белән очрашу кичәләре дәвам итә. Рузия Дәүләтшина, Сергей Грызунов, Яшел Үзән телекомпаниясе.